Мәктәпләрне кызганычка каршы жабылу балаларның булмауы авылларда китерә. Кызганычка каршы. Менә минем үземнең туган авылымда тырышып зур мәктәп салдырдым. Бүгенге көндә 34 бала калды 9 класска. 9 еллык мәктәптә. 34 бала кызганычка каршы. Узган елда җавап кыскартабыз, башлангыч кына калдырабыз, чөнки якын анда 1 километрда зур урта мәктәп бар, анда да балаларның саны юк. Шунда җиртәбез дип. Мин инде үземнең мәктәбемне ырындырмадым, үзем салдыргач калдырып тордым. Алга тафалай барып булмый бит инде. Икенче елга балалар бакчасында, әйбәт матур балалар бакчасында бары тик 8 бала гына йөри. 4 яшькә кадәр бер бала да юк. Бер бала да юк. Ничә итеп мәктәпне тутырга кирәк, буш мәктәпне тута алмыйбыз без аны алай булса. Мәсьәләне башкадан карарга кирәк. Мария авылымы ул, рус авылымы ул, татар авылымы ул, авыл җирендә эш белән тәэмин итү, яшьләргә эш булырга тиеш. Эш булмый икән, беркем калмый ниде авылда. Хит нишләтсәң дә, хит шартласаң да. Менә әле шунда башлангыч торырга мөмкиннәр, башка җиргә китеп, Казанга, шәһәргә китеп эшләячәкләр. Әленың кайбер җирләрендә хезмәт хакларын да түләмиләр кызганычка каршы эшләгән эшләрендә. Менә кая безнең проблема. Менә ничек итеп сакларга? Теге татар мәктәпләрен бер президентның да катгы әйткән сүзе бар. Башлангыч мәктәпләр калырга тиеш. Мөмкин булган кадәр без инде барыбыз бергә район хакимиятләре белән дә берлектә мәктәпләр сакларга калып тырышабыз. Юк, балалар саны юк. Мин бик күп шундый авыллар әйтә алам сезгә кирәк булса, һәрбер район буенча. Кызганычка каршы. Менә бу мәсьәләдә безнең дә, дәүләтнең дә эшләүе җитми. Шуңа күрә монда бу татар автономиясының теге җирүннән генә түгел, монда дәүләт карашы, дәүләт программасы булырга тиеш.